Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Эфирда имамнан сыры тапшыруы. Инде Аллаһ Таала һәр безгә дә рәхмәтен, бәрәкәтен һәм үзенең шәфкатен бирсә иде, без сездән килгән сорауларга шушы студияда җавап табарга тырышачакбыз. Инде җавап табабыз дигән очракта кемсен безгә бүген җавап кайтарачак сездән килгән сорауларга? Казаныбызның Рөстәм мәчете имам хатибы Исмаил хәзрәт Беккинин. Ассаламу алейкум хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хәзрәт, инде сезнең рөхсәт белән мин үзебезнең тамашачыларыбызга исләрне төшерәсем килә. Әгәр дә сезнең әле сорауларыгыз калган икән, аларны рәхәтләндереп, курыкмыйча бирә аласыз. Узнаем у имама @huzur.ru дип атала безнең электрон адресыбыз экраннарда бар. Инде иншалла кемнән килгәне барыбер дә күренмәячәк, ә без сезнең сорауларыгызны түкмичәшми хәзрәтләребезгә җиткереп, инде сорауларга җавап кайтара алырбыз дип ышанып каласы килә. Хәзрәт, инде башлара вакыт җиткәндер, бисмилла. Бисмилла. Беренче сорау. Әгәр дә кеше корбан шалдырырга ният кылса, тик күпмедер көннән соң шалмаска уйласа. Инде булган нияте өчен, менә шалырга дигән нияте өчен күпмедер сум акча түләргә тиешме? Беренчедән, корбаннарның төрләре бар. Әгәр дә ул фарыз корбан булса, өстендә бер ваҗиплек, ул безнең кайсы корбан гаете вакытында шалына, аны бар нисабы. Ягъни акчаның күләмлеге кеше өстендә булса, аның акчасы әзер булса, ул аны кире уйларга тиеш түгел. Ниятләнде икән, ул аны шалырга тиеш. Таба, шалдырта, эзли. Ул аның өстендә хата булып калырга тиеш түгел. Һәм ул акча белән аның өстендән җаваплык төшми. Ул аның җаваплыгы төшә корбаны шалу белән. Yani монда инде акча түләп кенә булмый, нәкъ корбан белән шалырга кирәк. Фақат корбан белән генә аның өстендән җаваплык төшә. Аның каршында басып туру аңар фарыз түгел. Мәчеткә, дини нәзәрәткә мөрәҗәгать итеп, ул шушы корбанның акчасын түләп алырга, корбанлыкны шалырга була иншалла. Әгәр дә нәзер корбан булса, ягъни кеше вәгъдә итсә, я Рабби, менә минем вәгъдәм шушы эшем уңышлы булса, мин корбан шалам дисә, ул аны үтәргә тиеш. Һәм дә бу мәсьәләдә дә ул акча белән генә кайтарып өстендән аны җаваплыкны төшерми. Ул аны үтәргә тиеш. Кичектерергә мөмкин, менә бүген аның срокларын, вакытын, көнен билгеләмәсә, шул вакытны ул аны кичектерергә мөмкин. Ләкин әгәр дә инде ул билгеләсә вакытын, мәсәлән, терелеп чыккач, больнистан икенче үк көнне корбанымны шалам дисә, ул аны шул ук көнне үтәргә тиеш. Яки кеше өстендә хата гынах була. Әгәр дә аны көнендә үтәмәсә, якын бер көндә ул аны тапшырырга тиеш. Яки икенче кеше исеменә инде тапшыра, ул әйтә, менә моны бу корбанны минем исемнән шалдыр дип. Минемдән киңәш Аллаһ Субханаһу ва Тааля каршында нәзер әйтүдән тыйлырга кирәк. Нигә? Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тааля булай да рәхимле ва шафатлы, әгәр дә без дуа кылсак, аны рәхмәте булса, без бу максатыбызга ирешәбез. Кеше нәзер белән үз өстенә өстәмә вазифа гына ала. Бар нәфил корбан. Кайсысы ул бер бәрәкәт өчен, эшләре уңышлы булсын өчен корбан шала. Туганнарны сыйлар өчен, ятимнәргә таратыр өчен. Һәм дә ул аны нәзер итеп куймаса, ләкин дә үзенә карата бер сәбәпләр буенча аны кичектерергә туры килсә, яки инде ниятеннән кире кайтса, иншаллаһу тааля аңар әҗр савап языла аның өчен. Ягъни ниятләгән бит инде ул аны. Ләкин дә бер мөһим мәсьәлә буенча уйнап кына түгел бит инде ул аны кире нияттән кайта. Ул вакытны ул аның өстендән җаваплык булып та ятмый. Һәм киридән аңар акча белән кайтарга тиеш түгел иншалла. Бар хадислар Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва салләмнең кайсында сахабалар турында ул әйткән, Табук якларына чыккан вакытта мусульман гаскәре Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва салләм әйтә, сезнең арагызда юк шул сахабалар кайсылар калдылар Мәдинәдә. Ләкин дә безнең чыккан юлларыбызны, барган тавларыбызны, күргән кыенлыкларны алар да безнең белән кичерәләр һәм Аллаһ Тәала аларга да әҗр савап бирә. Ни сәбәптән? Чөнки аларның булган нияте булган шушы эшне үтәргә. Икенчедән, бар шул кешеләр кайсы даими рәвештә шушы изге эшләрне эшләп торалар.
өстәмә намаз, өстәмә корбан мәсәлән чалап торалар. Ләкин дә бер сәбәп буенча шушы эшне кичертерергә туры килде яки баш тартырга. Шул вакытны аларга шулай әҗр савап языла, хәтта аны үтәмәсәләр дә иншалла. Шул. Менә сез әйттегез, инде нәзер әйтмәс идем дип инде. Әгәр дә кеше менә корбан гаете җиткән вакытта шулай гаитә ди. Әгәр дә терелеп чыксам, менә корбан гаетендә корбан чалам дип. Мондай нәзер әйтү ярыймы? Бер караганда бит инде бу булай да ваҗип булып тора. Кешенең өстендә булган әйбер. Әллә инде ничектер ярый дип әйтеп буламы? Ул нәзерне әйтергә мөмкин. Үзенә вәгъдә куя, Аллаһ каршында вәгъдә куя. Ләкин ул җаваплык барыбер аның өстенә ятачак, әгәр дә аны мал-мөлкәте булса. Фақат бер мәсьәлә, әгәр дә ул нәзерне әйтсә, аны нәзерен үтәргә кирәк. Корбан гаетендә син нисабың бармы, акчаң җиттеме, җитмәдеме, син инде тирне табасың һәм дә шушы корбаныңны үтисең. Әгәр дә инде нәзер әйтмәсәң, вәгъдә кылмасаң, корбан гаетендә нисабың җитмәсә, син өстендә ул җаваплык төшә иншаллаһ тәала. Инде гомумән кеше нәзерне үти алмаса, ул ураза тотарга тиеш иншаллаһ. Инде сездән килгән шушы беренче сорауга да җавап кайтарылды. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Инде Исмаил хәзрәт, сезнең рөхсәт белән икенче кызыклы сорауга күчик әле. Шуннан да күп кешене борчый торган сорау, күрмәгән әйбергә ничек ышанып була дип безгә сорау биргән менә хөрмәтле тамашачыбыз. Бездә күрмәгән мәсьәлә дини телдә гаиб дип атала. Ягъни күзгә күренми, безнең тойгылар белән тыйып булмый. Ләкин аның турында нинди булса бер мәгълүматтан килә. Ләкин дә безнең тойгыбыз булмаса, без ышанабыз кайбер әйберләргә, гомумән мәгълүматка карата. Яки шушы мәгълүматны, яки шушы әйберне күргән кешегә ышанабыз. Мәсәлән, кешеләр күрмәделәр Аллаһны. Беркем дә күрмәде Аллаһны. Ләкин Аллаһның бу дөньяда бар эшләре һәм дә бар шундый булды шундый кешеләр, кайсылар Аллаһ белән аралаштылар, пәйгамбәрләр, пәйгамбәр Мухаммад. Без дә пәйгамбәр Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллямны күрмәдек. Ләкин дә тарихи мәгълүматлар буенча караган вакытта, ничек мусульман тарихи мәгълүматлары, чыганаклары, мусульман булмаган тарихи чыганаклары буенча Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллям булган. Һәм аның тугрылыгы турында бер кеше генә әйтми, аның дөрестлеге турында әйттеләр аны сахабалары, ягъни аны диндашлары, аны бер диндә, бер фикердә булган кешеләр, аны яклаучылар, шул вакытта аның дөрестлеге турында, ягъни ул ялганчы булмавы турында әйттеләр шул мушриклар, ягъни Мәккә мушриклары. Аны әйттеләр, син акылдан яздың, син сихерче дип аны яла яктылар. Ләкин дә бер кашан да әйтмәделәр, син ялганчы дип. Хәтта дошманнары. Шул сәбәптән без пәйгамбәр Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллямга аның сүзенә ышанабыз. Һәм дә ул безгә җиткезде Куръани Кәримдә. Вахи итеп. Ул әйтә, ул вахи Аллаһтан килгән китап дип. Ягъни Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллям алдакчы булмагач, без бу мәсьәләгә дә ышанырга тиеш. Һәм дә бу килгән мәгълүматлар әле өстәмә кешеләрнең күплеге белән раслана. Бусын ул Куръан. Куръанда килгән мәгълүмат, фәрештәләр турында, җәннәт, җәһәннәм, җиннәр турында, шул ук вакытта хадисләр ягыннан караганда да без бөтенесен кабул итәбез, кайсылары күпчелек белән тикшерелгән рәвештә килде. Бар шундый сүзләр, мәсәлән, мәгълүматлар кайсында хәтта пәйгамбәр аны әйтте дип әйтсәләр, ләкин дә аның теге чыганагы өзелгән булса, яки аны алдакчалар булсалар шушы чыганакта, силсиләдә дә без әйтеп куябыз. Ул вакытны ул мәгълүматны кабул итмибез. Бүтән дөнья сөйли Аллаһ турында. Кемдер аны Аллаһ дип әйтә, кемдер Бог дип әйтә. Фәрештәләр турында, җәннәт, җәһәннәм турында, кыямәт турында, тәкъдир турында, җиннәр турында. Алар шул мәсьәләләр кайсылары без күз белән күреп булмый,
ләкин дә чыганаклары аның турында сөйләүчеләр бик күп. Һәм дә аны инкар итеп булмый. Һәм дә сөйләүчеләр дә аның турында бу дөньяда алдакчылар дип танылмады. Күренмәде аларның ягындан алдау. Шул ук вакытта Кур'ан-ы Кәримне дә без кабул иткән вакытта, чөнки Кур'ан-ы Кәримдә без күрмәгән мәгълүмат күп гайб дөньясында. Ахират, җәннәт, җәһәннәм булсын микән, фәрештәләр булсын микән. Кур'ан-ы Кәримдә бар шундый аятлар, кайсыларына карата безнең күңелебез авыша һәм дә аны гыйльми яктан да раслап була. Бу аят дөрес һәм дә гыйлем ягындан ул хак дип. Biz bulara tiyişli şundaki kişilerden kayısında aytабыз. Kur'an bu жерinde aldakşı түгел, bu жерде biz şiklenəbiz anın sözlerinden deyip. Alay bulara mümkün түгел. Яки сені kabul итәсің, яки ғумумән инкар итәсің. Хәтта kabul итмәсәң дә гыйльми яктан килгән вакытта түгел килсәң, намус белән Kur'an'га, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хадисләренә аны biz ышануга кабул итәргә тиешбез иншалла. Кеше акылда булса, түгел килсә, намус белән килсә, Кур'анның хаклыгына ул ышана. Ышанганнан соң аңар аның артыннан барамы, аңар итәгать итәме? Инде бу икенче мәсьәлә. Чөнки бар шундый кешеләр кайсы дөньяви гыйльми як белән алар шөгыльләнәләр, алар Кур'анның дөрестлегенә Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin peygamber buluna eyteler. Ol buldu peygamber. Ol Allah'tan kilgen. Lakin anın sözü, anın dini boyunca yermiler. Anda indi ikinci sebep. Lakin de aşanın meselesinde şuşlay. Bu dünyada var şunda ibreler koysa din bilen beylenmegen de koysana biz aşanabız. Şulu biz bilemiz yıldızlar meselesinde, kuyaşlar turunda, atomlar turunda, protonlar turunda, elektrичество turunda bitinde, radyasiya turunda biz bilemiz, nurlanışlar turunda bilemiz bitinde, değil mi? Hatta bizde basıp durgan SVČ peç, mikrovolnovkada da жылына bitinde. Biz aytабыз анда өзіне қарата дулқынлары бар деп айтып қоябыз. Biz аны көрмесек те, Ләкин дә нинде olsa bir әсәрләре буенча biz ышанабыз, бар дип әйтеп куябыз. Шуңарда бу дөньяда күз күрмәгән, колак ишетмәгән, безнең тойгыларыбыз аны тоймаган мәсьәләгә ышану мәсьәләсе авыр түгел. Фақат моңар килергә кирәк намус белән, игътибар белән өйрәнеп һәм дә аны кабул итеп була иншалла. Mesela şunu havan alsak da biz аны көрмәсәк тә сулап, әсәре бар инде. Шулык вакытта нур мәсьәләсендә безгә нур битте шуның белән. Ләкин дә аны галимнәр әйтәләр, ул дулкыннар дип әйтәләр. Һәм дә безгә аны раслап та бирәләр, аны дулкыннар, өзлекле дулкыннар дип тә әйтеп куялар. Без аны күз каршыбызга китерә алмыйбыз. Ничегендә нур ул үзенә карата өзелеп тора торган нур җентекләре. Ләкин дә алар үзенә карата бер гыйльми яктан булган экспериментлар белән аны раслыйлар. Һәм дә без аны күргәч, аны ышанабыз. Ышанабыз, аны ышануга кабул итәбез. Мәсәлән, фәрештәләрнең булганнарын гыйльми яктан берничек тә исбат итеп булмый. Ләкин дә пәйгамбәрнең тормышын карасак, Кур'анның мәсәлән икенче аятларын карасак, кайсылары гыйльми яктан ачышларын без раслап була, ягъни калган аятларында без кабул итәргә мәҗбүр. Менә бер караганда без бит әйтәбез, аманту биллаһи ва малаикати дип, һәм бары тик бер китаплар гына biz күрә алган әйберләр. Алган берсе дә күренми. Менә Аллаһ Таала әйтә бит инде алиф лам мим заликал китабу ла райба фи худалил муттақин аллазина юъминуна бил гайб. Менә кемнәр гайб булган әйбергә ышана дип. Менә бу гайб булган әйбергә ышану дигәнгә нәрсәләр керә? Иманның сире дә шунда бит, гайб мәсьәлә. Кешенең гаргара хәленә килә башлаганда, аңар күз каршында фәрештәләр барлыкка килә башлыйлар. Менә шундан аның иманы кабул ителми бит. Безгә шулай дип хадисләрдә әйтелә. Нигә? Чөнки менә шушы дөнья, күз күрмәгән дөнья ачыла башлагач, шуннан соң инде мин ышандым инде дип әйтүдән файда юк. Сир шунда. Кеше бу дөньяда тырышып нәрсә дә булса үзенә алырга тиеш. Җәннәтне дә кеше тырышмыйча аңар ул бирелми. Һәм дә шулардан берсе күңелеңне инандырту. Менә шушы күз күрмәгән мәсьәләләргә. Гайб
иң беренчесе ул Аллаһка ышану. Барча аның күркәм сыйфатлары белән һәм аның паклыгы белән. Ягъни Аллаһ Субханаһу Тәала бер нинди дә кимчелеккә хас түгел. Аның барча булган сыйфатлар камил. Икенчесе ул фәрештәләргә. Аллаһ Субханаһу Тәала бар шул вазифалы затлар, кайсы кешегә һәм дә калган җәнлекләргә ышамаган, һәм алар хаталы, кимчелекле түгел. Алар фақат Аллаһка гына итагать итеп яшиләр. Безне гаибкә кергән кыямәт көнен ышану. Ягъни кыямәт көндә кешеләр тәннәре белән яганнан кубаралып, Аллаһ каршында җавап кайтарырлар. Һәм дә шушы тәннәре һәм җаннары белән яшәрләр яки җәннәттә, яки җәһәннәмдә. Моңар ышанырга безгә авыр, ләкин Пәйгамбәр Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллямга ышансак, үзебезнең акылыбыз белән Куранны карап укысак, шул вакытны кыямәт көне мәгълүматы турында да без ышаначакбыз иншалла. Тәкъдир, ягъни Аллаһ Субханаһу Тәала алдан барча мәсьәләне белеп язып куюы. Тәкъдир ул кешене махсус бер тормышка мәҗбүр итү түгел. Тәкъдир ул Аллаһның белеменә син инанасың. Кеше бу дөньяда нәрсә генә эшләмәсен, ягъни Аллаһның белемендән кеше югала алмый, ул каша алмый. Бөтенесе Аллаһ белән алдан беленеп куелган һәм барлыкка китерелеп куелды. Аллаһ Субханаһу Тәала белән Аллаһ Тәала көндәлек тормышыбызда катнаша. Менә ул тәкъдир. Без ышанабыз китапларга. Әлбәттә, Кур'ани Кәрим ул безнең каршыбызда китап, ләкин дә Кур'ан ул Аллаһның вахие, ул мәгълүмат, кайсы сер рәвешендә төште Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга Җибрил фәрештә аша. Менә ул Кур'анга ышану. Фақат теге кагаз белән караларга түгел, менә шушы сер рәвешендә төшкән мәгълүмат. Без аны күрмибез, ничек ул төште ул вахи, ләкин дә сахабалар аны күрделәр, алар әйтәләр иде, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга вахи төшә башлагач, аның астында булган диядә авырлыктан утыра иде. Әгәр дә без аны аягы минем аяк өстендә булса, аны аяклар шул хәтлек авыр булып китә иде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям гыргырап китәдер аның авырлыгындан дип. Башы каршына килсәң, аның каршында бужаннар ашкан тавышлар киләдер дип алар әйтәләр иде. Ягъни шундый теге энергия, мәгълүмат теге Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга кергән Кур'ан рәвешендә. Аларны күргәннәр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям мөгъҗизаларын да күргәннәр. Без аны күрмәсәк тә, ләкин дә ул хәбәрләр безгә җитте, һәм дә алдакчы кешеләрдән түгел. Без ышанабыз пәйгамбәрләргә. Кайсылары Адам алейһиссаламдан килгән, без соңгы Пәйгамбәр Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллямга. Һәм иң кызыгы, тарихи мәгълүматлар буенча Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллям гына төрле яктан расланган калган пәйгамбәрләрне без күңел белән кабул итәбез. Һәм дә калган дин әһелләре, насаралар яки яһудлар, алар да әйтерлек үзенең чыганаклары буенча гына аны кабул итәбез. Без аларны кабул итәбез үзебезнең иманыбыз белән. Ягъни булдылар, һәм дә без аларны тарихи яктан булуларына раслауны сорамыйбыз. Ул безгә гаип мәсьәлә. Ләкин аларның да сөннәтләре безгә үрнәкләре күчеп калды. Һәм аларның тормыш үткән тормышларын Аллаһ Субханаһу Тәала Кур'ани Кәримдә искә төшерә. Шулардан иң күбесе Муса алейһиссалам. Һәм дә Кур'ан ул булды шул китап, кайсы иң беренчесе үгет һәм дә насихат, юаныш һәм дә сөендергеч безнең өчен генә түгел, Пәйгамбәр Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллям. Ул аны күбрәк укыды. Менә шунысы бар бит аны. Менә шушы ул гаип мәсьәләләр. Гаип мәсьәләләр. Һәм дә калган мәгълүмат, кайсын без аны тормышыбызда күрә алмыйбыз. Җәннәт, җәһәннәм кайсы хәзерге вакытта бар, ләкин дә җәһәннәмнең иссесен без сизмибез. Җәннәтнең исен без сизмибез. Ләкин кыямәт көнендә кешеләр җәһәннәмнең куркынычын да күрерләр. Җәннәтнең исен дә сизерләр иншалла. Булачак ул киләчәктә. Шуннан да шундый бер караганда бер кичкенә генә сүздән башлаган, гаип дигән сүздән генә әле татар халкына булай гына гаип дип әйтсәң, уларны инде шундый гынах бер кимчелек дип кенә аңлар иде, ләкин күреп торабыз, менә инде зур рәхмәт безнең караучыбызга, тыңлаучыбызга шушындый эчтәлекле сорау биргән өчен. Аллаһ разы булсын. Мин инде исегезгә генә төшереп үтәсем килә, хөрмәтле тамашачылар, имамның сыйрак тапшыруы бара эфирда.
узнаем у имама собачка хозор.ру. Ул безнең электрон адресыбыз. Юллагыз, иншалла, шушындай кызыклы сорауларда, күңелегезне борчыган сорауларда барысына да җавап кайтарырга тырышырбыз. Инде хәзрәт, иншалла, дәвам итәбез. Алдагы сорау: ислам кануннары буенча яши башлагач, бик күп рөхсәт ителмәгән әйберләр куркыта. Моны ничек кабул итәргә? Беренче киңәш: күбрәк диннең фикъ ягын өйрәнергә. Ягъни динне ничек үтәргә. Кеше динне үти башлагач, уларны күңел белән кабул итә. Бу әзер бөтенесен үтәргә, ләкин кайсы яктан башларга? Кайсы яктан ашарга аны? Менә шунысы куркытып тора бит. Фикъ, ягъни динне ничек үтәргә, гыйбадәтләрен, ризыкларны ничек айырырга, менә шул мәсьәлә безгә динебезне үтәргә җиңеләйтәчәк иншалла. Мин сезгә бер мисал китерәм. Хаҗ вакытында ихрамдан чыгу бар. Башыңны, чәчләреңне кыру. Бездә шундый бер булган иде, әйтерлек, аңлавыбыз: ихрамдан чыккан вакытта сине икенче кеше генә чәчеңне кырырга тиеш дип. Һәм дә үз-үзеңнең башыңны алсаң, яки кешенең башын, чәчләрен алсаң, ягъни син бер корбан чалырга штраф өстеңә дип. Ләкин дә әлхәмдүлилләh безнең арабызда булды фақих кеше, безнең Казан шәһәребезнең баш казые Булат хәзрәт Мубараков. Ул безгә әйтте: җегетләр, курыкмагыз. Әгәр дә хаҗның башы гыйбадәтләрен үтә бетерсәгез, тавафларын, ташатуларны, корбаннарны, бер-берегезнең чәчләрен алудан бер нинди дә әшәкелек юк диде. Гынах юк диде. Без югыйсә куркып торган идек. Ул безнең өчен, имамнар өчен дә куркыныч иде бит. Менә арабызда фақих булуы, билимле кеше булуы нихәтлек ул безгә җиңеләйтте. Чынлыкта бит бер-беребезнең чәчен алу җиңелрәк. Шулай хәләл мәсьәләсендә, спирт куллану ягындан мәсәлән, конфиттә бар микән, күпме булу микән, карандашта, маркерда спиртның булуы микән, ул хәмерме юкмы, тәнебезгә спирт дисә, ул нәҗисме юкмы, ул фикъ белеме безгә ача. Фикъ белеме әйтә: ул хәмер, вино, коньяк дигән әйберләр, ул хәмер, ул нәҗис булып тора. Тәнеңә тисә, киемеңә тисә, син юырга тиешсең. Ләкин дә әгәр дә ул этиловый спирт булса, ул медицинский спирт булса, ул вакытны нәҗис түгел. Киеп бетсә, тәмам шуны, одеколонда булса, ул бер нәрсәсе дә синең намазыңа зарар итми, иншаллаһу тәала. Һәм дә ул безнең динебезне җиңеләйтә, машалла. Ул динебезне җиңеләйтә. Шулай ук бер-беребез арабызда аралашу ягындан, ничек хатын-кыз белән аралашырга тиешбез. Хатын-кызлар ирләр белән ничек аралашырга тиеш. Әгәр дә фикъ ягындан карасаң, беренче мәртәбә авыррак булып тоелса, ләкин дә ул безнең динебезне үтәүне җиңеләйтәчәк. Чөнки фикъта фақат бер кануннар гына түгел, әле бар истисна. Менә шушы хәлдә синнән үти алмасаң, менә булай эшләргә сиңа рөхсәт ителә дигән әйбер бар, иншалла. Уман инде әгәр дә сез әле генә дингә килеп, күрәсез икән, монда никтер бик күп шундай теге тыйлыклар дип, сез тыелган әйбергә түгел, рөхсәт ителгән әйбергә кара. Рөхсәт ителгән әйберләрне без өйрәнсәк, иншалла. Күбрәк тәдер алар. Алар күбрәк тә. Безгә мәсәлән әйтәләр, мәсәлән фәлән әйберләрне эшергә юк. Нәрсә эшергә соң алайса? Без әйтәбез, мәсәлән, сокларның күпме төрлелеге бар. Суларның күпме төрлелеге бар. Бәйрәмнәрдә нинди уеннар уйнарга мөмкин икән. Алар безгә ачылып кына китә. Сәнгать ягындан да безгә ачылып китә. Без хатын-кызлар белән бергәләп бии алмыйбыз. Ләкин дә ирләр бер-берсенә җыелышып, уеннар үткәргән вакытта, аларның арасында фитнә булмый мәсәлән, дуслык күбәеп китә, бер-берсе белән аралашулар барлыкка килә. Андан файдасын кешеләр күбрәк кенә күрә башлыйлар. Ләкин аның белән яшәп карарга кирәк, иншаллаһу тәала. Шул ук вакытта, мәсәлән, безгә элек сәйр иде, ничек инде туйны хәмерсез үткәрергә мөмкин. Хәзерге вакытта ул безнең гадәти хәл, һәм аның файдасын кешеләр күрәләр генә. Аның белән кулланалар. Кешеләр намаз укысалар да, укымасалар да, аның белән куллана башладылар. Чөнки аның файдасын күрделәр. Элекке вакытта ул сәйр булды. Ничек соң инде алай туйны үткәреп була, хәмерсез дип әйтеп куялар иде. Шулай бит инде. Шул ук вакытта гаурат каплау мәсьәләсендә ничек инде шөрне алып йөрисен дип әйтеп куялар иде. Ләкин дә аннан соң кешеләр күрделәр, хәтта кеше намаз укымаса да, хатын-кызларда бар шул хәзерге вакытта гадәт, алар махсус теге шалма рәвешендә баш киемнәрен киеп куялар. Ул тулысынча хиҗаб түгел. Ләкин дә ул барбер якынайта башлады мөселманлыкка. Намитансысы бар.
Шуңарда безгә білім керек. Фиқх ягындан өйрәнсәк, иншалла, һәм дә безнең дәүләтебездә, безнең якларыбызда яшәгән хәзрәтләрдә өйрәнсәк, безнең дәүләтебездә булган мәдрәсәләрдә укысак, иншалла, ул вакытны аны үтәргә җиңелрәк булачак. Чөнки әгәр дә безнең якта булмаган, безнең тормышыбызны күрмәгән, безнең дәүләтебезгә хас мәсьәләләрне, гырфләрне белмәгән хәзрәтләрдән динне өйрәнсәк, аларда без гомумән катгый таләпләрне ишетергә мөмкин без, иншалла. Инде шундан да шуңа күрә менә без шушындый тапшырыклар барлыкка китердек тә имамнан сырык дип, үзенә күрә без инде кичкенә генә бер мәдрәсә ролен үтибез дип ышанып калабыз һәм сездән килгән шушы сорауларга җавапларны кайтарып, гыйлемнәр истәргә насыйп булса иде. Амин шулай булсын. Һәм инде менә алдагы бик кызыклы сорау. Бу шундый теге бер күренеш дип әйтсәк инде, аны әле бер әйтә башлаганнар, аерым хәтта документаль фильм төшергәннәр иде, теге хәтта мөселман булмаганнар, чөнки авыруга чыгып кала да башладылар шундый кешеләр дип, ислам дине селфи төшерергә рөхсәт итәме? Менә шундый кызыклы сорау. Селфи. Селфи бит инде телефон белән эшләнделәр, үзебезнең кул җайламасы белән. Үзебезне үзе төшерү булсын инде. Үзебезне төшерү мәсьәләсендә. Әлбәттә сәбәбен карата. Әгәр дә без аны туганыбыз, балабыз белән, әниебез белән төшерсәк, үзебез өчен. Менә шушы шатлыклы вакыйганы ничек тә булса бер теге истә калдырыр өчен. Яки бу кеше белән без сирәк очрашабыз, дустым, һәм дә тагын да якынайыр өчен, үзебезнең дустлыгыбызны күрсәтер өчен. Яки үзебезнең хатыныбызга аны яратуыбызны күрсәтер өчен, төшерсәк селфи. Халал, яхшы. Ул теге берни дә ислам дине теге зыян китерми, каршы килми, иншаллаһу тааля. Ләкин дә бар шундый мәсьәләләр, кайсында кеше үз-үзе белән гаҗәпләнә. Яки үзен рия күрсәтергә мөмкин. Гаҗәпләнү, ягъни үзен матурлыгы белән сокланып, анарсын аны общий теге мәгълүматларга куеп, әле үз-үзен махсус аны өчен бизәсә, теге минем белән шаккатсыннар, мине күрсеннәр минем матурлыгым буенча, яки миңа иярсеннәр дип инде. Бу мәсьәләдә хата бар. Бар шундый тагында селфиның куркыныч урыны гыйбадәт вакытында. Мәсәлән, кеше селфи төшерә мәчеттә, кулларын куя да селфи төшерә. Ул вакытны ул дуа кылмый. Без беләбез бит инде дуа, кулны күтәреп бит ул дуа. Һәм дә шунда фотография төшереп куялар. Ул битен хәтта сыпырмыйча кире кулларын төшереп куя. Ул тагында бер мисал. Шуңар якын. Ләкин дә Аллаһ шөкер мин күргәнем юк. Кеше мәсәлән кесәсендән 1000 тәңкә чыгара да фақирның кулына тоттыра. Фотография төшерә дә яңадан акчаны кесәгә тыгып куйган шикелле бит була бит инде ул. Бер яктан теге фақир да сиңа рәнҗеп кала. Икенче яктан фотографиядә да ул күренеп тора бит инде, селфида күренә. Син аны теге эшләдең, ләкин дә гамәле буш булды. Менә монда бар рия, монда хата бар. Һәм дә рия ул ничек безгә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сыйфатлады, ул теге кара төндә күңелгә кирип китә торган бер корт шикелле генә. Син сизмисең дә. Шуңарда безнең динебездә бар шундый бер мәгънә, кеше үзен теге гади рәвештә тоту. Нинди генә мал-мөлкәткә ирешмәсен, яки фақирлеккә төшмәсен, анда булырга тиеш гадилек. Бай кеше булса, үзенең масаюы күрсәтми, нәрсә ашаганын, нинди театрда йөргәнен күрсәтми. Кешеләрдә чөнки хөсетлек барлыкка килмәсен өчен. Бит аны махсус әле интернетка куя. Шул ук вакытны фақир кеше үзен Аллаһ каршында гади итеп күрсәтә, фақирлегенә сыкранып, кеше арасында соранып йөрми. Ансы да бар. Яки үзенең авыр хәлен теге фото-видеога төшереп, акчасын сорап йөрми кеше арасында. Менә шунысы да бар бит аны. Шуңарда селфида бер яктан карасаң, аның хәлеллеге дә бар, шул вакытта хәтерлеге дә бар. Күңелгә карата иншалла. Күңелгә карата. Һәр бер кеше
шушы селфини төшергән вакыт ул аны сизә, нәрсә өчен эшли ул аны, максатын. Без аңа әйтә алмыйбыз аны. Ләкин дә кеше үзенең шушы селфини төшергән вакытта максатын ул белә иншалла. Инде иннамал амалу бинният, шуннан да һәрбер гамәлдә ниятебезгә карап бәяләнә. Аллаһ Тәгалә безнең ниятьләребезне күреп торучы җәмәгать, шуңа күрә инде күңелләребездәге ниятьләребезне дөрестләргә насыйп булса иде дигән теләктә алдагы сорауны бирәсем килә. Бик кызыклы сорау, хәзрәт. Нух алейхиссаламның көймәсе бүгенге көндә кайдарак урнашкан икән дип сорау биргән безгә хөрмәтле тамашачыларыбыз. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taala Hud surasida 38-40 oyatlarga хәтлек ул шул хәтлек ачык итеп мәгълүмат бирелә. Ни сәбәптән Аллаһ subhanahu wa taala Нух алейхиссалам халкын юк итте, су белән юк итте. Нух алейхиссалам ни дуа кылды? Ягъни бу дөньяда инде бер имансыз кеше калмасын дип ул дуа кылып куйды. Нәрсәдән соң? Узак еллар үзенең халкын дингә чакыру сәбәбеннән. Инде шул хәтлек алар бәгырьләренә төшәләр, хәтта Аллаһ subhanahu wa taala да әйтеп куя: "Әйе, синең халкыңдан бер кемдә инде динне кабул итмәй, ләкин син андан күңелене төшермә" дип әйтеп куя. Менә шунысы бар. Һәм Аллаһ subhanahu wa taala да Qur'oni Karimда әйтә: "Әйе, аның көймәсе булды" дип әйтеп куя. Аллаһ исеме белән ул бара һәм Джуди дигән тауга килеп тоташа. Джуди дигән. Хәзерге вакытта аны һәрбер әйтерлек дәүләт үзенә тырышыр иде шушы Джуди дигән тауны үзендә барлыкка китереп. Булсын ул Кавказ, булсын ул Төркия, Армения, Ирак якларына, булсын ул Сирия яки Йемен якларына. Менә бездә ул бар дип. Ләкин дә барлыктан ни файда? Әгәр дә без Нух алейхиссаламның кыйссасындан файда алмасак, аның файдасы шул: безнең арабызда бар изге кешеләр. Изге күңелле, бәлки әниебез, әтиебез, абыебыз, сеңлебез, күршебез кайсы гомер буена безне изгелеккә чакыра. Без аның кабул итмәсәк, аның изгелеген яки өстәмә аны мәсхәрә итсәк, Алла сакласын, дуа кылырга мөмкиннәр каршы, һәм ул каһәр кеше өстенә килеп төшсә, ни хәтлек авыр булачак. Бу дөньяда безнең мөмкинлек бар, альхамдулилlah, ислам дине безне кабул итәргә. Әти-әнибездән дә, туганнарыбыздан да, балабыздан да без аны эшләргә тиеш иншалла. Нух алейхиссаламның кыйссасы шуны күрсәтә иншалла. Икенче яктан Аллаһ subhanahu wa taala күрсәтә Нух алейхиссалам көймәсе аша бу дөньяда Аллаһ subhanahu wa taala әгәр дә коткарасы килсә икән кешене, гомумән гаҗәп юллар буенча коткарырга мөмкин. Чөнки Нух алейхиссалам көймәне төзегән вакытта аны халкы хырында узып барды һәм дә аны өстеннән көлеп йөри иде. Шул вакытта Нух алейхиссалам әйтә: "Сез бүген көләсез ди, ләкин дә киләчәктә мин сезнең өстегездән көләчәкмен" дип әйтеп куя. Ләкин дә кешеләр аңламыйлар да. Бездә хәзерге вакытта дин әһелләре, ягъни ислам дине мәхәббәт булган кешеләр, кайсы дин әһелләре булмасалар да, алар кешеләргә кыямәт көне турында, Аллаһ каршында җаваплык турында вәгазьләр сөйлиләр. Алар өстеннән көлеп узарга мөмкиндер бит. Шунысы да бар. Көлеп узалар, ләкин дә без әйтәбез бит: "Булачак шул көн, кайчан без җылмаярбыз, сезнең күзләрегездән яшь агыр" дип әйтеп куябыз. Шунысы бар. Һәм дә ул көн кешенең күз йомы белән, үлеме белән килеп җитә. Шунысы бар. Шуңарда карата Нух алейхиссаламның көймәсен эзләүдән файда юк. Без аңар булай да ышанабыз. Чөнки аның турында Qur'oni Karim һәм дә бу дөньядагы булган икенче мәгълүматлар, Инҗил, Таурат ягындан, шул гыйльми яктан да аны китерәләр. Без аңа ышанабыз иншалла. Кыйссасындан мәгънә эзләргә кирәк, Аллаһ бирсә. Инде менә бер кызыклы шундый сорау. Мәсәлән, бүген көндә менә без ошо Евразия якларында яшәүчеләр бар инде. Бар мәсәлән Африка дигән, бар мәсәлән анда Америка дигән җирләрдә бик күп кешеләр яши. Ул вакытта Нух алейхиссаламның вакытында дип әйтсәң инде, ярар ул үз кавымын әйтә дип әйтсәң инде, башка материкларда, шул Австралия үзе бер материк булып тора бит инде, Америка тагын бер материк булып тора бит инде, Көньяк Америка аста менә тагын инде генә кая гына булмасын, материкларда күп, кешеләр дә күп.
ул вакытта Нух алейхиссалам яшәгән җирлектә генә кешеләр булганмы? Әллә инде башка материкларда кешеләр булып, алар да һәлак булдымы? Бу мәсьәләдә сахабаларның фикере буенча барча дөньяда булган халык һәлак булган. Ягъни Нух алейхиссаламның кавмында шулай дөньяда булган барча халык та һәлак булган. Шул вакытта бар мусульман галимнәре арасында шундый галимнәр кайсылар фикерләре бар, фақат Нух алейхиссалам кавмы гына һәлак булган дип. Үзләренчә ул мәгълүматларны алар расларга тырышалар. Без инде ышанабыз, безне гомумән менә ничек суннилар ышана, барча бу дөньяда булган халык һәлак булды дип. Чөнки Нух алейхиссаламны халыкның икенче атасы дип атала. Һәм аны атадылар без түгел, аны сахабалар атадылар. Сахабалар. Беренчесе Адам алейхиссалам, икенчесе Нух алейхиссалам һәм уллары һәм Сам һәм Яфас. Һәм дә шушы 3 улдан һәм дә хатын кызлардан Ибн Аббасның мәгълүматы буенча әйтерлек 80ләп кеше булган, икенче сахабаларның әйтүе буенча табияны 60лап кеше булган, аның белән бергәләп көймәдә. Кемдер әйтә, 10га якын гына булган дип әйтәләр. Менә шушы кешеләрдән инде бу дөньяда калган халыклар таралды дип әйтәләр. Хәтта Ирак материкларда, Австралия шикелле мәсәлән, Южная Америка, Северная Америка халыкларын карасаң да, алар основной материк, Евразия материге белән бәйле булган халыклар. То есть аларда бар кандашлык, генетик ягыннан караса, алар уникаль халык түгел, мәсәлән, Австралиядә яшәүчеләр. Аларны әйтәләр, генетик ягындан алар кайчанда булса күчкәннәр основной зур материктан, Евразиядан күчкәннәр дип әйтелә. Шунысы бар. Һәм дә безнең мәгълүматыбыз буенча мусульманлык ягындан караганда, менә шушы Нух алейхиссалам, аның гаиләсе, балалары һәм аның каршында булган мусульманнардан бу дөньяда яңадан халык таралган иншалла. Инде шуннан да бик кызыклы мәгълүматлар булды бүген. Мин дә, менә сез дә инде моның турында дәлил булып торасыз, күреп тордыгыз. Шушы кызыклы нотада әйдәгез бүгенгә тукталыйк, чөнки ни кызганыч, инде безнең тапшыруның вакыты чыкты. Алла разы булсын. Алла разы булсын сездән дә монда килгәнегез өчен. Әле сораулар иншалла калды. Без сезне көтәбез икенче тапшыруларга. Бу тапшыруны караганнан соң минемчә әле тагын бик күңелле һәм кызыклы сораулар туачактыр. Мосы ничек булган дип. Аларны инде шулай икенче килгәндә без сезгә бирербез. Шушы очрашуга кадәр дип сезне саулашабыз, хәзрәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле Хызыр ТВ тамашачылары, Имамнан сырык тапшыру ахырына якынлашты. Инде әйткәнемчә, үзегезнең кызыклы сорауларыгызны юллый аласыз. Узнаем у имама собачка хазыр.ру дип атала. Бүгенгә сезнең белән Имамнан сырык программасын төшерүче команда сезнең белән саубуллаша, ләкин әле Хызыр ТВ-дан аерылмагыз, бездән сында кызыклы тапшырулар алда көтәчәк сезне. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.